Энергетик мәдәният сарайында созвездие Йолдызлык 2018 телевизион фестивалінің район туры гала-концерты узды. Жюри 600-дән артык катнашучы тәкъдим иткән 100-гә якын номерны карады. Аның иң яхшылары фестивальнең район туры гала-концертына узды. Мы будем принимать уже зональную часть нашего фестиваля. Я думаю, многие номера будут представлены и в зональной части. Мы думаем, наверное, это большое работа, и в прошлом году у нас очень был хороший результат, гран-при фестиваля «Созвездие Йолдызлык» было наше. Чем я вас тоже еще раз и нас поздравляю. Район турында жиңүче деп табылган һәм призлы урыннар яулаган малай-кызларга дипломнар һәм бүләкләр тапшырылды. 3-4 мартта шәһәребездә фестивальнең зона туры узачак. Анда Түбән Кама, Сарман һәм Зәй районы талантлары катнашачак. Зона турында жиңү яулаган йолдызчыклар фестивальнең суперфиналында чыгыш ясаячак. Ул апрель аенда Казан шәһәрендә узачак.